Мин Сабирова Гөлназ Мансур кызы булам. Мәгариф журналын инде мин күптәннән алып киләм. Ул минем өстәлемдә методик әсбап булып тора. Мәгариф журналында мин авыл укытучысы бәйгесе күптәннән күзәтеп килә идем инде. Башка узган елларны алганда әле миңа җөрәт итмәде. Быел тәвәккәлләп карарга булдым. Беренче турны үттем дә, ул миңа бик зур стимул булды. Аннары икенче турга барырга булдым. Икенче турны үттем, менә өченче турга килеп җиттем, Аллаһка шөкер. Нинди тема сайларга башта уйлап тордым. Минем эш юнәлешем сәләтле балалар белән эшләү. Сәләтле балалар белән эшләүне күрсәтим әле республика дәрәҗәсендә дип уйладым да, һәм менә шулай килеп чыкты, Аллаһка шөкер. Сәләтле балалар белән эшләү бүгенге көндә укытучыга бик мөһим. Бигрәк тә менә бу безнең табигать фәннәре укытканда бик кирәкле дип уйлыйм. Чөнки менә язучылар әйтмешли, шык тамчысыннан да салават күперен күрергә, моңлы җырларны кышлар тавышына яки киресенчә кышлар тавышын моңга әйләндерергә, әлбәттә, укытучы юнәлеш күрсәтмәсә, балалар аңлый алмас иде. Һәм безнең иҗади шәхесләр, шагыйрьләр, музыкантлар, анда экологлар, башка фән өлкәләрендәге кешеләр килеп тә чыкмас иде. Шуңа күрә әйдәгез, укытучылар, бу бәйгедә катнашып, бу безгә менә бу эшләрне тагын да үстерергә мөмкинлек бирәчәк, стимул булачак. Һәм